Ял иттек, эшне дәвам итик. Кунакханәгә рәхим итегез. Бездә э, кунакта Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, җырчы Гөлнара Габидуллина. Гөлнара, сәлам, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле. Хуш килдегез, саумысыз? Аллага шөкер. Менә безгә инде Владимир Владимирович 10 көнлек ял бүләк итте. Э, безнең сәламәтлекне кайгыртып. Э, бу бәйрәмнәрдә нәрсә эшләячәксез? Бу бәйрәмнәрдә, әлбәттә инде, бакчага иң беренче чыгабыз. Рухи байлыктан, чөнки күңелгә бик рәхәт бакчага чыксам. Сез гомумән бакчада эшлисездер гел көн һәрдаим, шулай бит? Әйе, сезон башлангач инде, әлбәттә инде, анда инде минем помидорлар, кыярлар, җиләк, чәчәкләр, чия, кура җиләге. Ә нәрсәсе Һәм яшелчәләр инде. Ә нәрсәсе рәхәтлек бирә? Эшләү вакытымы, яисә шул эшләгән эшнең нәтиҗәсен, матурлыгын күрүме? Әлбәттә инде, эшләгән эшнең нәтиҗәсен, матурлыгын күрү, әлбәттә, шуңа ул бит рәхәт, менә аны үстерәсең, карыйсың, саклыйсың, аннары ул сиңа шундый җимеш бирә. Үзең менә барыбер ул икенче. Үзегез дә әкренләп профессиональ бакчачыга әйләнеп барасыздыр, Гөлнара, шулай бит? Ә әти ягыннандыр инде тартылам мин. Әти дә безнең помидорлар утыртырга ярата, бычьи сердцелар, шундый менә. Димәк, бакчагыз зур, эш тә күп, андагы Бакча мул минем уңыш зур та. түгел. Бакча зур түгел, но эше бар. Хәзер инде иҗат яңалыкларына күчик. Менә бакчада илһамланганнан соң, сез инде яңа рух белән, яңа көч белән иҗатка Әлбәттә, тотынасыздыр, шулай әлбәттә бит? инде, Ә әйе. эшләгәндә җырлый-җырлый эшлисеңме? Кайчагында юк, чөнки менә күршеләр тыңлап тормый микән дип теге шундый ни дә бар, мин әзрәк Ә кенә. ник артистта андый нәрсә булырга мөмкинмени ул? Ну, кайбер вакытта инде нитәм, онытылам да, җырлап та җибәрәм, аннары як-якларны карыйм. Төрлечә була, төрлечә. Чөнки кайвакытта яңа җыр да өйрәнелә, шунда Төрле вакытта. Һәм инде менә шуны әйтәсем килә, арып кайтканнан соң менә җирдә, җир белән менә эшләү үзе бер рәхәт. Мин чөнки кулга да беркайчан да перчатка кигән юк. Ул менә җирне тоеп эшләү үзе бер рәхәтлек бирә. Менә анысы иң мөһиме. Әни әйтә, инде гел перчатка ки, ирем дә әйтә, чүп утарга теге барыбер. Юк, ул менә Аны аңлатып булмый. Җир белән турыдан-туры элемтә булырга тиеш Әйе, сезнең өчен, камыр әйеме? басканда да шулай Тәмләп мин менә эшләр өчен. перчатка белән я фарш ясаганда менә теге кухняда мин гомумән перчатка кия алмыйм. Миңа аны тоярга кирәк. Инде иҗатка күчик. Җырларны да перчатка белән тотмыйсыздыр. Юк инде, анда инде. Иҗат өлкәсе нәрсә эшли? Иҗат өлкәсе яңа җырлар инде, әлбәттә. Бу юлы инде 6 майда, Алла бирса, Болгар радиосының концертында. Хәзер безнең кайнар концерт була бит инде. Кайнар җыр башкарам, Алла бирса. Әйе, Болгар радиосы ул э, концертның исемнәре белән шаккаттырырга ярата. Кайнар концерт, кайнар ипи, кайнар ризык була иде мәсәлән. Хәзер инде концерт та кайнар икән. Моны үзеңчә ничек аңлатасың? Ну, анда инде иң-иң кайнар, дәртле җырлар. Ә сез нинди җырыгызны тәкъдим итәсез тамашачыларга? А, нинди җыр? Минем Тик берәүне генә дигән җыр, Гөлүсә Шагбан сүзләренә, Лилия Муллагалиева көенә язылган җыр, Тик берәүне генә. Авторлар ничек сайлана? Ул менә сез инде Гөлүсә апа белән дә дус, Лилия апа белән дә дус икәнегезне беләбез. Ул шул дуслык аша сайланамы, яисә авторларны үзең эзлисеңме, яисә үзләре Эчтәлеккә сине карапмы? Сез килеп эзләп беләсезме, табамы? менә мин дә менә кайвакытта шулай итеп уйланып куям. Мин әйтәм, ничек бу җыр миңа күңел халәте белән килеп җиттеме бу җыр? Менә үз-үзеннән менә нишләптер минем шулай менә туры килә. Кара әле, бу җыр бит хәзерге менә хис-тойгыларыма да килешә, хәзерге менә ничек дип әйтим инде? Халәтегезгә туры килә. Халәтемә, әйе, туры килә. Насыйбы белән килә, димәк. Насыйбы белән туры килә. Ничектер мин әйтәм, кара, бу җыр шул вакытта туасы булган икән, дөрес, бу минем җыр. Аннары соң менә Гөлүсә ханымның беренче менә бу тик берәүне генә җырны башкардым да, икенче җырга, һәм мин әйтәм, икенче җыр да кирәк бит. Аның минем уже башымда аранжировкасы хәтта әйләнеп йөри. Но аның шигыре юк, аранжировкасы бар, но менә менә шундыйрак җыр кирәк миңа дип, и аннары соң миңа Альфред абый шалтыратты да, менә шундый җырны бүләк итәм дип, Гөлүсә Шагбанны. Менә үз-үзеннән килеп тә чыкты, мин әйтәм, бу җырны менә шулайрак ясыйсым килә дип, икенче җыр да әзер. Менә шулай. Димәк, насыйбы булса, Әйе. җыр да була. Әйе. Ә гомумән, менә бу концертта тагын нинди яңалыклар көтелә икән? Сез бераз гына танышмы, башка артистлар белән аралаштыгызмы әле бу хакта? Башка артистлар белән алай безнең теге WhatsApp-та бит инде хәзер бөтенебез дә аралашабыз, аерым группа бар инде. Анда сценарийлар бар инде, кем кем артыннан җырлый һәм инде Ә кемнең нәрсә белән шаккатырырга теләве, димәк, әлегә сер булып кала. Әйе, ансы сер. Барысын да әйтеп бетермим әле. Димәк, менә шул бәйрәмнәрнең кыл уртасында, Алла бирсә, 6 майда шушы кайнар концертның шаһиты булыр өчен нишләргә кирәк? Бакчада барлык эшләрне кырыйга. Әйе. Һәм инде ял итүләрне онытылып, безгә концертка килегез. Ял иттерәбез, бергәләп җырлыйбыз да, күңел ачабыз. Чөнки иҗат үзе бер ял бит инде ул, барыбер күңелгә рәхәт, ял иттерербез. Кыскасы, кайнар концертта күрешкәнгә кадәр. Гөлнара, бик зур рәхмәт сезгә. Кайда буласың? Без концерт сөйләдек, сөйләдек. Син беләсеңме, Гөлнара, кая буласың? Ленин исемендәге мәдәният йортында. Менә шуннан башларга кирәк иде. Кунакка килгәнче рәхмәт яусын.